Сәлам, дусларым! Себерке тотып, Рамай кая бара икән дисезме? Каен себеркесе белән нишләсеннәр инде? Әлбәттә, мунчага баралар. Мунчада мине бабам көтә. Каен себеркесе белән чабыну тынычландыра һәм кәефне күтәрә. Ха-ха! Ул үпкәләрне дә чистарта, ди бабай. Әле кайбер себерке уртасына бабай мәтрүшкә дә куеп калдыра. Ул мунча эссесендә хуш ис чыгара. Каен себеркесе белән чабынып чыгам хәзер. Эссе мунчаны яратам, көн дә керергә әзер. Мунчага кереп үземә көч-сихәт алыйм әле. Салкын су сибеп өстемә, чыныгып чыгыйм әле. Ха-ха! Рррр! Киттем, дуслар! Әби, мин мунчадан чыктым. Шулаймы, кыйммәтлем, җиңел пар белән. Рәхмәт, әби. Балакаем, мунчадан чыгышка сиңа чәй ясап куйдым. О, әйбәт булган, сусаган идем. Синең алдыңа утырып торыйм әле, әби. Әйдә, утыр, улым. Бабай мине бик шәп итеп чапты, юындырды. Йокым да килеп китте. Дөньяның ике рәхәте булса, берсе мунча, икенчесе йокы шул, балам. Рамай тәмләп йоклап та китте. Мунчадан соң йокы бигрәк тә татлы шул.